Кабат тапшыруга Саратов өлкәсе Дергачи бистәсендә гомер кичерүче Сулеймановлар гаиләсеннән котлау хаты килде. Фәридә ханым бу язмасының башында гаиләләрендә булган бар хатын-кызларны да киләсе халыкара хатын-кызлар көне 8 март бәйрәме белән котлап китәсем килә баштан дип язган. Барчагызны да, еракта яшәүчеләрне, үз яныбызда булучы хатын-кызларыбызны, туганнарыбызны, апа-сеңелләребезне, кыдагыйларыбызны без Сулеймановлар гаиләсенең ир-егетләре ихластан котлыйбыз һәм җир шарының бар изге теләкләрен юллыйбыз. Иң мөһиме авырмагыз, сау-сәламәт булып, дөньяның һәр яңа туган көненә шатланып гомер итегез. Ләкин төп сәбәбебез бу язманың әлеге көннәрдә гаиләбезнең ике парыда шәхсән Силман белән үзебезгә бергә гомер итүебезгә 38 ел тула. Ягъни тере көмеш туе дип атылар бу тантананы. Ә инде Илдар белән гүзәлебезгә 10 ел бергә гомер кичерүләренә тулачак. Күкләрдән иңдерелгән никахтан Аллага шөкер, 38 ел эчендә 2 улыбыз, 2 киленебез, 2 татлы тәмле оныкабыз, Амира һәм Самирабыз туды. Бу шул 38 елның иң олы югары дәрәҗәседер дип шатланабыз. Без бик рәхмәтле Аллаһы Тәгаләгә, матур тормышыбызның шул көнебездән аера күрмәсен иде. Кыш уясында ни күрде шуны эшли диләр. Шуңа күрә балаларны тәрбияләгәндә дә без гаиләнең төп сыйфатларын аңлатырга тырыштык. Һәм Аллага шөкер, 2 балабыз да күзләр тимәсен бик матур яшәп киләләр. 6-7 көнне 10 ел тулды Илдарыбызның гүзәлне гаиләбезгә китерүенә. Бу татарча әйткәндә гөл чәчәк, ягъни кургаш туе дип атала. Аларга иман байлыгы, тән сәламәтлеге, озын, бәхетле гомерләр телисебез килә. Алтын туйларына кадәр торуларын телибез. Гомер буе яшьлектә кабызган гаилә учагын сүндерми, сүрелдерми, саклап, сөлектәй уллар үстереп, сылу кызлар киленнәр алдык. Хәзер инде аларның җимешләрен татыйбыз. Безнең иңгә иң куеп үтелгән юлларыбыз, балаларыбыз, киленнәребез, оныкларыбыз өчен бүген матур үрнәк. Кадерле гүзәлебез һәм Илдарыбыз, Силман абый һәм Фәридә апа, бер-берегезгә төбәлгән карашларда ярату, тугрылыкка рәхмәт хисләре бер кайчан да сүрелмәсен иде дигән теләктә калабыз. Тагын шулай бик күп еллар сәламәт булып, балаларыгызга сөенеп, аларның игътибарын һәм ихтирамын тоеп, сөелеп яшәргә язсын. Пар балдаклар киеп кул куйдыгыз, икәү бергә гомер итәргә. Насыйп булды сезгә җитәкләшеп гомер үрләренә җитәргә. Никахлашу туе, кызыл туй, 1 елдан соң була кагаз туй. Инде 5 ел яшәгәчтән була диләр ситса туй. 10да гөлле, 15 бәллүр, 20дә бронза туй. 25 көмеш булса, 30 була энҗе туй. Кагазында, бәллүрендә, көмешендә үткәнсез. Инде менә тату гына яшәп, гөл чәчәкле туйга килеп җиткәнсез. Яшисез сез тоеп һәр вакытта бер-берегезнең җылы кочагын. Кадерләрен җуймый саф хисләрнең сүндермичә сөю учагын. Мәхәббәтнең татлы җимешләре, сөйкемле кыз, батыр улыгыз. Үстердегез бергә, насыйп булсын үткәрергә алтын туегыз. Тормыш итү тоташ шатлык түгел, булды аның кырыс чаклары. Яшәдегез бергә куеп иңне иңгә, арагызга кертми ятларны. Бер-берегезгә ныклы терәк, иптәш, сердәш булдыгыз. Давыл яңгырларга бирешмичә, һәр булганын җиңә тордыгыз. Киләсе көннәрегез дә үтсен гел бергә. Тыныч тормыш, сәламәтлек, бездән теләк шул сезгә. Иң изге теләкләр белән яшьләребезне котлап, Илдар белән гүзәлгә барып бәхет теләп, әтисе Силман, әнисе Фәридә, энесе Лекман, тормыш иптәше Оксана, Амирушка һәм Самирочка. Кадерле милләттәшләр, бар бәйрәмнәр белән дә ихлас күңелебездән без дә котлыйбыз. Алдагы җырны сезгә дип юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз.
ertem. Bizning erta bizi boshlana Damli shay ham qiymoqdan Bugün de seni yıqqandan qiymoq isi uyatqan Canım deymiz isimlerini unutup biz ko'pdandan Kuni bir shulay boshlana bir pepita do'kkandan Canım deymiz isimlerini unutup biz ko'pdandan Kuni bir shulay boshlana bir pepita do'kkandan Üçövleşip şeyleri şu Şayrı şu külü şu Rahat bizge senin bile Var şatıqni böleşu Ko'nglimda iskan jilda yaramış ol bilasin Vaqti yak bir sho'llaringni qoldir deysin kilasin Canım deymiz isimlerini unutup biz ko'pdandan Kuni bir shulay boshlana bir pepita do'kkandan Canım deymiz isimlerini unutup biz ko'pdandan Kuni bir shulay boshlana bir pepita do'kkandan Bağrım deysin, canım deysin Künde bir matur isim Seni sevip hem yaratıp Hiç duyup olmayıdıysan Yazmışım bulagi deysin Sen o'zing menga bo'lak Ömür yo'lidan atlarga menga bari seni kerak Canım deymiz isimlerini unutup biz ko'pdandan Kuni bir shulay boshlana bir pepita do'kkandan Canım deymiz isimlerini unutup biz ko'pdandan Kuni bir shulay boshlana bir pepita do'kkandan Kuni bir shulay boshlana bir pepita do'kkandan